Кеңешме хуҗалыкның 124 гектарлы элита сорты будай кыры янында башланып китте. Үз вакытында тиешле агротехник чараларын күргәнгә көзгә будай матур гына үсеп килә. Белгечләрнең киңәше культураларны үсеш чорында тәрбияләү мөһим. Если сейчас будет прохладная погода. Әгәр дә хәзер салкынча яңгырлы һава торышы сакланса, көзге культураларда төрле үсемлек авырулары килеп чыгарга мөмкин. Шуның өчен корткычларга каршы үз вакытында препаратлар себү бик кирәк. Икенче өйрәнү ноктасы хуҗалыкның Фома авылы ягындагы пар җире иде. Биредә Сөләймановлар сидера культура горчица чәчеп калдырганнар. Хуҗалыкта ул 2400 гектар тәшкил итә. Киңәшмәдә катнашучылар әче туфракны известлау технологиясын карадылар. Район буенча андый җирләр 68%. Безнең бүгенге көндә Нурлатский районда 2650 гектар эшләр башкарасы була. Бүгенге көнгә шуның 511 гектар эшләнелде. Авыл хуҗалыгында яңалыклар кертеп эшләгәндә генә мул уңышка ирешеп була. Хуҗалыкның Фома авылы ашлык саклау мәйданчыгында яңа гына төзелгән эреме ясау комплексын карадылар. Алдагы елларда гербицидны кырган машиналар белән төяп алып чыксалар, хәзер биредә ясаганны сибәләр. Растворный узел, бер известкование җиргә извест кертү, икенче бер авар барса да берсен җирне шулай үзенең технология, ничек булырга тиеш, һәрберсе үзенең файдасын бирә. Мондый эреме ясау комплексларын ашламаның нәтиҗәлеген күтәрү өчен бик уңышлы ысул дип саный авыл хуҗалыгы белгечләре. Ул исә үз чиратында мул уңыш алуга нигез. Рәтәбез карбамид 1 гектарга 10 килограмм исәбеннән шул вакытта карбамидка степ средства защиты фунгицидлар, гербицидлар бергә салып, бергә перемешка ясап инде кырга готовый раствор бара. Мондый масштабта уку өйрәнүләр районда беренче тапкыр үткәрелде. Киңәшмә эшендә катнашучылар аның кирәклеген һәм мөһим булуын билгеләп үтте.